Hörmәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруын башлап җибәрәбез. Мишәбаш авылында яшәүче Ахатов Фәиз Фидәил улына 50 яшь. Әтиебезне матур юбилей белән котлыйбыз дип башлана тәбрикләү хаты. Кадерле әтиебез, үткән елларыңа карамыйча, озак яшә әти кешеңдә. Безнең өчен мәңге кадерле син, рәхмәт ялсын барсы өчендә. Сабырда син гади кешелекле, кылганнарың бары игелек, сәламәтлек юлдаш булсын сиңа, бәхеткә ең булсын гомерлек. Безнең өчен бик тә кадерле син, безнең өчен олы бер терәк, сау сәламәт, озын гомер кичер, син бит әле безгә бик кирәк. Әти, сиңа тазалык, саулык, озын гомер, күңел кирлеге телибез. Без сине намуслы, гадел, тырыш, кыю, хезмәт сөючән һәм кешеләргә ярдәмчел булуың өчен яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә дә үз кулларың белән төзегән матур тормышта, гаиләбезнең терәге булып, безгә киңәшче, ярдәмче булып, узак еллар әниебез Гөлфинур белән тигезлектә яшәргә язсын. Бәхетле син әти, биргән сиңа Ходай зур сәләт тә, акыл булганлык, зәңгәр күк йөзедәй киң күңелдә ташып торган зур көч, уңганлык. Тау бөркете кебек горур да син, үчәк кебек җылы, ягымлы, талгын аккан судай сабыр да син, тау ташлардай түзем, чыдамлы. Фикерләрең төпле, сүзең ипле, кешеләргә булдың гадел дә, тормышыңның һәр киләсе көне үтсен дибез хөрмәт, кадердә. Сиңа теләк, саулык, озын гомер, шәхси бәхет, дөнья рәхәте, балаларың тырышлыгы, инсафлыгы, яхшы гамәл, Ходай рәхмәте. Кадерле әтиебез. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Безгә шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшисең. Алдагы елларда да сау сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөйнеп, тигезлектә, оныклар сөеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәт сиңа. Кадерле һәм хөрмәтле кеше булып, озын-озак гомер кичерергә насыйп булсын әтиебез. Иң изге теләкләр белән әниебез Гөлфинур, улларың Данир, Шамил, кызың Гөлгенә, киленең Тәгъзимә, оныкларың Ислам, Тәнзилә. Тормыш киене тәләрендә әти әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, баламы дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре, әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Құшлардай сайрашып үстек, гомер киене тәгезедә. Шайпалмады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер ядыннан атлауга икегезедә. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре, әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез төшен. Инде яшәсәгез иде, очырган кошларыгызның тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре, әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Түгелмәстен бар чиләкләре, түгелгән тулып булмас. Кайсыгыз булмаганда да, икегез бар чакта кебек өебез җылып булмас. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре, әти янында әни бар, әни янында әти.
igizliklerin şularının, tozdalıkların şularının, bir seni Huday jellemey. İgizliklerin şularının, tozdalıkların şularının, bir seni Huday jellemey. Bir seni Huday jellemey. Bir seni Huday jellemey. Mündirreme şilekleri, elli par yürekleri, enni yanında enni var, enni yanında dey. Olan Yılğa avulunda yaşaучы Шаймарданова Зөлфинур Госман кызына 60 яшь. Бүген сиңа 60 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман япь-яшь. Безнең өчен син дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Әти белән безне 4 баланы үстереп, укытып, олы тормыш юлына бастырдыгыз. Хәзер дә безнең өчен ут йотып торасыз. Рәхмәт. Туган көнең белән сине әниебез. Көннәрең шатлык белән үтсен. Гомер юлларың узын булсын. Кайгы хәсрәт күрмим. Һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Ата-ана булмаса, әллә нинди сарайларның да яме калмый. Алардан үтәле җилләр исә башлый. Әти-әни исән булса, карлыгач оясыдай кичкенә өйдә зиннәтле сарайдан зиннәтлерәк тоела. Кадерле әниебез. Бүген барыбыз өчен дә якты илаһи зур бәйрәм. Җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, мәхәббәтле, әнидән дә олы җанлы зат юктыр. Дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, күңелнең сафлыгын, намысның паклыгын аңларга өйрәтүче, үз җаны аша уздырып, күкрәк сөте белән иман индерүче әни. Без сырхаулап ятканда күкрәгенә кысып, җан җимешем, балам дип чын күңелдән борчылучы әниебез. Син булмасаң, без уясыз кош, моңсыз җыр, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Тормышыбызның яме дә, тәме дә булмас иде. Аллаһының мең рәхмәте яусын сиңа. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганага булып торуын телибез. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әнкәй. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әнкәй. Әнкәебез. Без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәмең көне белән котлыйбыз. Озак яшә. Иңнәрендәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Бергән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, аныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Без сине әни яратабыз, яратачакбыз, яратырбыз. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам дип, күз нурларын җәлләмичә, кайткан сайын назлап, сөеп йоклатканың өчен. Кадерле әниебез. Сине чын күңелдән гомер бәйрәмең белән котлап, язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бар тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп озын озак яшә. Әни дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат көләч бул, сүнмәс сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомрең, урыннарың булсын гел түрдә. Тормыш иптәшең Тимергали, кызың Миләүшә, улларың Марат, Алмаз, Илназ, киявең Илнор, киленнәрең Айгөл, Алсу, Алинә, оныкларың Адель, Милена, Азамат, Рәйхан, Тимерхан, бу теләкләргә кода-кодагыйларың да кушыла. Биргәнсең син миңа нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен дағын. Биргәнсең канатлар калкыр чагында, балалык рәхмәтем җырымда чагыла. Кадерле
Авылларга барабар, нигене бирәйем, бердән бер бүләгем, улы йөрәгем, итә турганага, риза бул шушыңа, үзеңә аталган җырымны кушыгам. Кадерләп үстергән мин синең җиләшем, куяның гел бакча, назлы җил сулышым. Инде буй җитсәң дә мин сиңа сагыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Бурычлы сиңа мин, әнкәем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын, ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде буйларым. Кадерләп үстергән мин синең җиләшем, куяның гел бакча, назлы җил сулышым. Инде буй җитсәң дә мин сиңа сагыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Инде буй җитсәң дә мин сиңа сагыймын, күңелең назларын күзеңнән таныймын. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, шуның белән җырлы бүләк тапшыруын тәмамлыйбыз. Сезгә кичләрнең ямьлесен, ялларның күңеллесен телибез. Исән-имин булыгыз.